Pedofillarны рәнҗетмәс өчен бала нишләргә тиеш? Җир шарын туктатыгыз, минем чыгасым килә дип. Ул бит инде гомумән үзеңнең тиле икәнеңне күрсәтү түгелме соң инде? Минем темам юк просто. Мен бүген ничектер бик тиз сөйлим. Мин юк. Әйе. Ассаламу алейкум. Бүген дүшәмбе, димәк сезнең белән безнең очрашу вакыты килеп җитте дигән сүз. Бүгенге Замхарир салкыннарны сиздегезме сез? Сиздек. Иртәнге Замхарир утрегический салкыннар. Мин моңа әзер түгел. Менә алдан әйтеп куям, шын дөресен әйтәм. Мин бүген беренче тапкыр таш егылдым да. Егылдымы син? Әйтәм, көлә хамам. Кичә көлә хамам. Күрешкән сәбәбем көлә. Мен әйтәм бүген көлгәндә сәлам гүзәл. Сәлам. Мин башта егылмадым, тукта. Башта чоңгыр яуды, аннан котырды. Әйтәм башта, син әйтәсең, баш белән килеп төшмәдең дисең, Менә утышың белән килеп төштеңме, менә утышың белән килеп төштеңме? Ул барыбер башка бәрәсең аны. Аңлыйсыңмы? Ул баш миңа сигнал бирә. Ай-ай-ай, авыртты. Ярый. Нәрсәләр эшләдең син әлеге юлларда? Мин менә үзем турында тиз генә әйтә. Давай. Мин гүзәл менә соңгы вакытта мин үземнән үзем шаккатамаймын. Мин менә көн саен диярлек, көн саен диярлек иртән 10 километр чабамаймын иртән. Чынлап. Соңыннан мин бокска йөрмәймен. Мин бассейнга язылдым, мин фитнеска язылдым. Мин хәтта менә бию түгәрәгенә йөри башладым. Мин шул вакытта дусларыма вакыт табамаймын, хатыныма вакыт табамаймын. Мин бассейнга дип әйттем бит инде, мин күрәсең гүзәл менә кешенең алды белү сәләтәйме, нинди мөмкинлекләргә китерәйме? Мин шаккатам үземнән Yazıldım diye yaşamaya başladı. Bizning tomoshachilar, benim do'stlar da so'radilar. Неужели siz әлеге тапшыруга әзерләнмичә киләсез? Әзерләнмичә киләбез. Монда безнең бернинди дә нәрсәләр дип аталалар. Суфлер юк. Без укымыйбыз, без сөйлибез, яңалыклар түгелне үзебез әзерләп киләбез монда. Шуңа күрә бездән теге сөйләшер темаларны барыбер теге уйлап киләбез инде, бераз караштыргалап. Ни дисәң дә без бит инде узган атнаны бездә яшәгән булып чыгабыз, узган атнада булган хәл вакыйгаларны без беләбез, алардан хәбәрдар, шуңа күрә алар турында фикер алышу, теге инде әзерләмәү дигән сүз түгелдер инде. Бу безнең шундый хәзер әйтәм, җитди элементлар кергән күңел ачу тапшыруы. Шундыйрак. Шуңа күрә күңел ачуны әзгәне алып атыйк әле менә яңалыкта. Мәсәлән, ана капиталы 2023 елда артачак һәм беренче бала өчен исегездә калдырыгыз. 590 мең сум, икенче бала өчен 780 мең булачак. Һәм әлеге программа 26 елның ахырына кадәр озайтылган. Атурым. Без анда бер нәрсәдән сөйләмибез, өченче балагамы, юкмы? Молодец, укый беләсең. Мин ул шикер нормаль укыйдым, мәктәптә дә нормаль укыйдым. Тиз укулар бар бит, димме? Булдымы? Әйдә, тизрәк. Минутына 1300 сүз. Әйтим әле зинһар өчен үземнең 1300 сүз укыйдым. Күрәсең, инде яңадан әйтеп, алдау белү сәләтәйме? Хәтта бер сәгать эчендә война имирен укып чыгалармын. Субханалла, булдымы? Чит илдә, түгелрәге Америкада pedofillarны хөкем итмәскә дигән тәкъдим яңгыратканнар. Ягъни pedofillar алар мискин кешеләр һәм аларның һәр кешенең дә ниндидер теге мәхәббәт яратырга хакы бар бит инде. Аларның менә яратуы, мәхәббәте менә шулай балаларга карата чагыла икән. Шуңа күрә алар моңа хокуклы һәм аларны аңларга кирәк дип чыгыш ясаган бер правозащитница, хукук яклаучы. Хәзер мин сезгә әле аның хәтта фамилиясын, исемен дә әйтәм, видеоблогер икән бу, гафу итегез. Видеоблогер Миранда Гелберт дигән, аның хәтта видеосы да бар. Ягъни ул pedofillarны аңларга кирәк ди. Һәм менә алар балаларны яраткач нишләтәсең инде ди. Һәм Британия мәктәпләрендә балалар өчен, укучылар өчен искә төшерик әле 7 яшьтән 17 яшькә чаклы балалар укый анда, Менә алар өчен хәтта махсус китапчыклар, буклетлар нәшер иткәннәр, анда сүз беләсең нәрсә турында бара. Әгәр дә сиңа урамда
Өлкән яшьтәге ир кеше килә икән. Бөйләнә икән өйләнәсән дә. Аны рәнҗетмәс өчен үзеңне ничек тотарга кирәклеге язылган әнә шул китапчыкларда. Педофилларны рәнҗетмәс өчен бала нишләргә тиеш? Менә шул турыда бәйнә-бәйнә аңлатып чыкканнар бу китапларда. Минем шушы урында минем әйтәсе килә, җир шарын туктатыгыз, минем чыгасым килә дип. Бу галәм, бу нәрсә бу? Нишләп безнең җыен юк бар, шакшылык, әнә шул яктан керәсең, аңлый алмыйм мин, Роберт. Минем киресенчә, җир шарын туктатыгызлар, минем керәсем килә һәм шул Гильбертоны тотып селкетәсе килә. Һәм сорыйсы килә, син каян чыгып әйтәсең, мондый фикерне каян килдесең? Бәлки ул тукта, алай түгел. Бәлки ул үзе педофилдыр. Анысы миңа билгесез, ләкин мондый сүзләр белән әйтергә, мондый тәкъдим белән чыгыш ясау, ул бит инде гомумән үзеңнең тиле икәнеңне күрсәтү түгелме соң инде? Узак уйлап утырдым да, һәм шундый бер фикергә килдем. Менә без утырабыз монда, ләкин менә мондагы менә предметларга игътибар иткән булмады безнең. Минем темам юк просто. Күрәсең, менә бу нәрсәсе, менә әйтә аласың менә безнең тамашачыга. Мин аны нәрсә икәнен белмим, ләкин кызык бит. Син үзеңә дә кызык, менә күрәсең, нәрсәдер әйләндерәм. Ана карыйлар, син үзеңдә рәхәтләнеп карыйсың, кара. Син менә мәсәлән, берәр кеше белән танышкач, я гомумән синең дусларың күп бит инде, танышларың күп, дусларың түгел, танышларны алыйк. Менә син шушы танышлар арасында шундый әйбер сизгәнең бармы үзеңдә? Менә кайбер кешегә син аеруча ничектер якын итәсең кайбер кешене. Кайберсен менә син белән таныш күп еллар буе, менә ул сиңа начарлык та эшләмәде, ләкин син аны менә кабул итә алмыйсың. Менә ничектер күңелең кабул итә. Менә психологлар моны беләсеңме ничек аңлата икән? Менә без менә шушы кешеләр белән нәрсә дип әйтәләр алар? Менә безнең кешенең җаны бар бит инде, Психологлар әйтә, җаннар, алар менә мәсәлән бер кешедән соң, менә бер тормыштан соң икенче тормышта икенче кешенең гәүдәсенә кереп яши ала икән дигән фикер әйтәләр. Реинкарнация дип атала ул әйе. Һәм менә шушы мәсәлән элеккеге тормышта менә шушы җаннар бер-берсен менә тормышта бер-берсен таныйлар икән. Менә мәсәлән бер җан бу җанны танып, элеккеге тормышта ул аңа начарлык эшләгән булганга күрә ул аны кабул итмәй. Яисә алар дуслар яки элеккеге сөйгән ярлар булып, шуңа күрә алар бер-берсе белән уртак тел таба ала икән бу тормышта да дигән фикер әйтә алар. Хәзер син миңа шундый сорауга җавап бирәме? Син бит инде безнең исламны өйрәнәсең, Исламда җаннарның менә шушы реинкарнация дигән әйбер бармы? Менә минем әбием, мәрхүм сүзем дога булып ирешсен, ул безнең шундый абыстай иде, укып намазын укып йөри торган, мин аннан сорыйдым, менә кеше үлгәч, аның җаны нишли, кая китә? Менә нишли аның җаны, ни өчен ул безнең төшебезгә керә, яисә керми анда, Менә гомумән җаннар кая китә дигән, әби миңа әйтә торганы, андый сорау бирмә, белмим дип. Әйтәле син. Güzel. Шундый бик кыйын булып китте әле. Мин монда килү белән әйтәм, Гүзәл, мин бүген әзерләнмичә килдем. Син Гүзәл әзерләнеп килдең. Үзе мин дә әзерләнмичә килдем. Үзе тыкылдый шундый шәп темаларга. Роберт, син миңа әйтәле, син җаннарның реинкарнациясе турында ишеткәнең бармы? Нидә? Коръәндә. Ишеткәнем юк. Бу турыда бармы икән соң берәр сүз? Аны сорарга кирәк белгән кешедән, ләкин мин Син миңа моны давай сора да хәбәр ит. Бу минем өчен бик кызыклы әйбер булды. Мин сиңа хәтерисеңме, безнең канун кабул иттеләр бит ЛГБТны нитмәскә инде, дөресрәге ничек була инде? Запрет ЛГБТ инде, пропаганда. Мин кешесен таптым, Алла берсә, мин ул темаларга карата, Алла берсә подкаст ясарга тырышачакмын. Бу кеше шейх һәм ул төрле сорауларга җавап бирергә хаклы. Посоветуйте какой-нибудь фильм, нинди кызыклы фильм карарга икән, нинди сериаллар бар икән дип, һәм кайбер безнең блогерлар тезә башлый үзләренә яратып ошаган, үзләре яраткан фильмнар, сериалларны. Хәзер менә мин сезгә үземнең киңәшемне әйтәчәкмен. Бу киңәшне миңа кайчандыр Роберт әйткән, мин ниһаять Хабенский уйнаган теге метод сериалын карап бетердем.
Вот шәп нәрсә бу җәмәгать. Менә бу теге маньяклыкның бер төре дидем бит әле мин, әйме теге педофилларны яклау дигән әйбер. Педофилларны. Менә анда шушы методта, менә шушы маньякларның сыщик дип әйтик инде без аны эзләүче детектив, ул менә нинди генә маньякларны фаш итми. Мин әлеге сериалны мин 2 ел элек караган идем. Һәм мин аңа исемә төшерә алмыйм анда. Исемә төшерә алмыйм. Ахырын беләм мин ничек биткәнен. Кыскасы шәп буймы, Роберт. Менә бу сезгә минем киңәшем. Ә хәзер тагын бер генә киңәш әйтим. Һәм тагын әйт. Тагын бер генә киңәш әйтим. Менә җаннар темасына туры килсәк, әйме кешенең җаны турында, әйме. Ул бит инде безнең Коръәндә дә бар, әйме. Теге тәмугка яисә җәннәткә эләккәнче син каядыр бер ара буласың дип, әйме. Менә теге үзеңнең гамәлләрең өчен башта җавап бирергә кирәк дигән. Менә бу темага безнең Галиәскәр Камал театрында галәмәт шәп спектакль бар, әйме. Сагынырсызмы дип атала. Менә шуны обязательно карагыз. Мәҗбүри. Мин беләсезме, мин аны килеп утырдым бит инде спектакльгә. Былтыр караган идем әле. Килеп утырдым спектакльгә. Рәхәтләнеп утырам, дус кызым белән килгән идем. Утырам, шул хәтле елмаеп нитеп. Һәм беренче бүлек ахырында менә булай итеп тутып алдым аның кулын, әйме. Бер кая тәнәфескә дә чыкмадык без, менә шулай итеп утырдым мин аны тутып. Шул хәтлек менә куркыныч та булды ул, әйме. Куркыныч та түгел, менә бу спектакль актерлар үз уеннары белән минем күңелемне тулысынча яулап ала алды. Мен бүген ничектер бик тиз сөйлим. Миңа ошый синең бүгенге стилең. Менә бу спектакльне обязательно карагыз. Бүген гүзәл менә шушындый форматта. Ул да бугай. Нигә әйтерсез? Капытны ачарга кирәк, капытны ачарга су сибергә кирәк. Гүзәл менә аны алу белән әйме, бу нәрсә дигәнне аңлата. Димәк, тапшырырбыз ахырына якынлаша кебек әйме, чөнки беләсең нәрсә гүзәл, кара әле син ничек әйләнә бу. Роберт бар иңгә кайтта йоклады син бүген, яма, син бүген йокламадың мага. Гүзәл. Siz bundan beri siz komanda gitmediniz. Dostlar, şuşunun bilen bizning яңалыклар түгел тапшыруы ахырына якынлашты. Бит Роберт. Әйе. Диyor. Sağ olun. Келесі шуларга кадәр. Assalamu alaykum cemaat. Bugün gittik.